A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Muhterem Müslüman kardeşler. Şunday halk arasında yeri turgan söz var. Yurt alганчы күршеңне сайла дигән. Ягъни, әгәр дә син каядыр йорт алырга теләсәң, күченергә теләсәң, иң беренче барып кара. Кем синең булачак күршеләрең? Һәм аларга карап инде, шушы урынга күчергәме, юкмы икән дигән нәтиҗә ясыйсың. Кызганычка каршы күп кеше моны карап тормый. Алла фатир, алла йорт. Ә кай вакытта фатир алып йорт алгач, күршеләре аннан соң килә. Һәм бөтен кешегә дә яхшы күрше туры килми. Кай вакытта күршеләр начар булырга мөмкин. Нинди генә күршеләр юк, мөхтәрәм кардәшләр. Менә кешеләрдән ишетергә туры килә. Бер күрше икенчесенә бер туктаусыз участковый чакыртып тора. Заявление язып тора. Берсе бер туктаусыз тавышлана. Кычкыра, музыка тыңлый. Берсе бер туктаусыз эчә. Берсе бер туктаусыз йортына теләсә кемне алып кайта. Ә берсе синең малыңны, ишекләреңне, я булмаса йортыңны боза. Сиңа чүп ташлый. Ә кай вакытта торган уртак, мәсәлән, тамбурдагы малларны үзенә син күрмәгәндә алып керә. Нишләтергә мондый күршене? Тотып кыйнаргамы? Я булмаса ачуланыргамы? Я булмаса куркытып күчеп китәргә, мәҗбүр итәргәме? Нишләтергә? Болай яшәп булмый бит гомер буе, шулай. Безнең динебез, мөхтәрәм кардәшләр, бу очракта безгә сабыр һәм рәхим шәфкатьле булырга куша. Безнең максат бу проблеманы локаль рәвештә хәл итү түгел. Безнең максат шушы кешене үзгәртү. Без, мәсәлән, әлбәттә аны куып чыгара алабыз. Әмма бит кеше үзгәрми, ул бара да тегендә күчкән җиренә, башка җирдә башка кешегә зыян сала. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең шулай ук начар күршеләре була. Көн сайын иртә белән бер күршесе, яхуд күршесе аның ишек төбенә чүп ташлый торган була. Үзенең җирен җыштыра да аның ишек төбенә ташлый. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм һәр көнне иртә белән шушы чүпне алып, ташлап тора, чистартып тора. Көннәрдән бер көнне иртә белән чыкса, чүп юк. Ул күршесе яна керә дә: "Күрше, авырып киттеңме әллә? Көн сайын чүп ташлыйдың, бүген чүп ташламагансың" ди. Ә күршесе чыннан да авырып яткан була үлем хәлендә. Шул вакытта ул үлем хәлендә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнән гафу үтенеп: "Мин сиңа гомерем буе начар кылдым. Ә син бер сүз белән дә миңа начарлык әйтмәдең" дип, үзенең баласына ислам дине кабул итәргә васыят итеп калдыра. Икенче бер вакыйга, мөхтәрәм кардәшләр, Әбу Ханифа белән була. Әбу Ханифа рахимахуллаһ үзенең өендә, йортында яши, намаз укый, бик тақва кеше. Әмма күршесе әзрәк салып ала да гел җырлый торган була. Аның җырының мәгънәсе: "Мин нинди яхшы кеше, ә мине бөтенесе оныттылар, ташлап киттеләр" дип җырлап утыра. Шул вакытта бу кешене тәртипсезлеге өчен кулга алалар. Әбу Ханифа килә дә шушы кулга алган кешеләр янына: "Мин Әбу Ханифа, бу минем күршем, чыгарыгыз аны" ди. Әбу Ханифаны ихтирам йөзеннән аның күршесен чыгаралар төрмәдән. Һәм шушы күрше килә дә: "Эй, рәхмәт инде сиңа" ди. "Миңа ярдәм иткәнең өчен" ди. Әбу Ханифа әйтә: "Күрдеңме" ди. "Сине беркем дә ташламады, сине беркем дә онытмады" ди. Шул вакытта бу егет аңлап ала, үзенең җырлары белән, тавышлары белән Әбу Ханифага кымат чаулаганын. Һәм шул көннән башлап тәртипсезлеген туктата. Менә, мөхтәрәм кардәшләр, шушы галимнәрнең мисалында күрә алабыз проблеманы хәл итүне. Һәм бу кеше инде бүтән беркемгә дә беркайчанда зыян китермәгән. Шуңа күрә дә әгәр дә син үзеңнең начар күршеңгә каршы шундый ук начарлык кыла башласаң, шундый ук хәрәкәтләр кылсаң, бу вакытта, мөхтәрәм кардәшләр, инде ул күрше сиңа элек начар булса, хәзер син аның өчен начар буласың. Ягъни ике начар күрше барлыкка килде хәзер бер урынна. Шуның өчен бер вакытта да начарлыкка начарлык белән җавап биреп, бер нинди яхшылыкка ирешеп булмый. Бары тик монда мөнәсәбәтләр катлауланачак, дошманлык үсәчәк, һәм ул дошманлык, Алла сакласын, килер бер көн бөтенләй афат белән тәмамланырга мөмкин.
Шуның өчен дә иманлы кеше, яхшы кеше ул һәрвакыт үзенең абруен, дәрәҗәсен саклап кала. Һәм аңа начарлык кылса да, яхшылыгын үзгәртми. Аллаһы Тәгалә, мөхтәрәм кардәшләр, менә шушы безгә яхшы күршеләр насыйп итсен. Һәм шушы начар күршеләр ләккәндә дә Аллаһы Тәгалә аларны үзгәртә күрсен. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.